Татарстанның президенті, яғни президент атамасы болырға тиешме, бізге керекме деген андай сұраулар. Міне соңғы уақытта Татарстанның президент атамасын алалар деген сөздер әлбәттә ул бик буршый. Ул Татарстанда яшәүче халыкны түгел, шул ук вакытта Татарстаннан читтә яшәүче татар милләтебезне дә бик буршый. Әлбәттә Татарстанның һич шиксез мөтләк рәвештә президенты булырга тиеш. Чөнки безнең инде күпмедер беләбез, Россия белән без шартнамалар нигезендә республика буларак яшибез, договор нигезендә яшибез. Һәм ул да Россия кануннарына туры килә. Без инде республика буларак үзебезнең дәүләтчелеге булырга тиеш. Һәм дәүләт була икән аның президенты булырга тиеш. Һәм әлбәттә без аны яклыйбыз. Biz prezident atamasını alуга каршы. Һич шиксез Татарстанның президенты булырга тиеш. Аны Татарстанда яшәүче татарларга түгел, бүтән дөньяга татарлар берләшеп аңа ярдәм итәргә кирәк, аны якларга кирәк. Һәм бездә аның белән бергә һич шиксез яклыйбыз, Татарстанга президент кирәк. Ул Татарстанның президенты гына түгел, без аны шулай кабул итәбез. Ул дөньяда яшәүче бүтән 7 миллионнан артык татарның президенты дип. Шуңа күрә ул һич шиксез кирәк. Без аның яклы. Глава булып калса, анда ул сүздән генә түгел ул. Глава аны падишах дип яки башка башлык дип, ил башы дип төрле атамалар бар. Ләкин ул президент атамасы барбер дәрәҗә ул. Менә дәүләтчелегне аңлата ул. Аның исеме кайбер кеше әйтәләр, аның сүзен алыштырудан ни үзгәреш була дип. Бик күп үзгәреш була. Ул аның дәрәҗәсен төшерә. Аның гына түгел, ул татар милләтенең дәрәҗәсен төшерә, татарның дәүләтчелегенең дәрәҗәсен төшерә. Шуңа күрә ул безгә һич шиксез президент атамасы кирәк. Ул шулай булып калсын иде һәм аның өчен бөтен татарлар бердәм булып якласак иде дип шундый теләк бар.